Менә бу нигез безнең муллалар нигезе. Моннан 250 еллар элек Әтнә районының Мирҗәм авылыннан Әбүбәкер дигән мулла килеп урнаша. Минем бабам Мәзин Файзрахман. Мен инде мин каян килеп чыккан соң бу җырчы Айдар дисәм, ул менә кая барып тоташа икән. Чөнки азан әйтер өчен иң тавышлы, иң матур тавышлы кешене сайлап куя торган булган. Мәгәйм минем тавышымда, минем әһәмемдә бәлки менә шул азаннардан килеп бүгенге көнгә тоташадыр. Менә бу нигездә күпме мәрхүмнәр китеп барган, әмма без яшибез. Шушы нигездә генә 6 бала үсеп чыкты. Шушы нигездә 6 бала һәрберсе бер генә тапкыр югары уку йортын тәмамладылар. Шуның өчесе 3 тапкыр эш уку йортын тәмамладылар. Моннан 2 профессор чыкты шушы нигездән. Анда апайым, ул апайым минем Флора профессор, 2 уку йорты бетергән. Абыем гомер буена Арча килиятендә укып, җегетләр ансамбле җитәгән Марсель, Фәридә, Альберт, Фәрдия, һәм инде иң төпчеге мин Айдар Файзрахманов, һәм сезгә әйтәм, менә төпчек балага да һәр вакытта бик зур җаваплылык йөкләнә икән. Бүгенге көндә менә нигезне саклау, аны тоту ул минем вазифа. Һәм мин аны бик рәхәтләнеп, чын күңелемнән эшлим, чөнки шушында кайтып, җиңемне сызганып, рәхәтләнеп, пешән чабып, утап, шүпләрне бөтен нигезне тәртипкә килсәм Казаныма, мин эшләргә дә, яшәргә дә зур дәрт алам. Үземә көч туплыйм. Менә хәзер мин сезне өйгә чакырам, анда өйдә дә безнең өйнең эчендә дә элеккеге хәтирәне яңарта торган шактый гына әйберләр бар. Нигезендә гел сакларга кирәк. Аны үстерергә кирәк. Ул нигезе һәр вакытта да үзегезнең күз алдыгызда тотырга кирәк. Чөнки авып тунып ятса, менә бу нигезнең берәүгә дә кирәге булмый. Алай гына да түгел, мәрхүмнәр рәнҗеп ятырлар дип уйлыйм мин. Чөнки без белмибез, нинди дөньяда без яшибез. Монда бит әле бу дөнья фани дөнья түгел. Фани дөньядан китсәк тә без үзебезнең яшәвебезне дәвам итәбез дип саныйм мин. Әйдәгез, менә хәзер илгә керәбез. Менә бу бусаганы атлап кирдек. Бу ишә кергәндә дә әйтәсем килә, менә бу тәрәзә һәм ишек яңаклары турында. Бигрәк тә менә бу ишектә ул сакланып калган. Мин аларның берсен дә алып атып, яңа бусагалар, яңа ишек яңаклары куймадым. Булар бөтенесе дә иске, элеккегедән әтиеннәрдән калган ишек яңаклары. Карагыз сез, алар әлегә кадәр бик сәламәт. Чөнки аларны эшләгән осталар да, алар алдан ук аның агачын сайлап, ул агачны киптереп, аны бик саклык белән генә, чөнки әнә тәрәзә ниләре дә, тупсалары да, тәрәзә яңаклары да шул килеш, тәрәзәнең бусагалары да шул килеш. Менә мин сезгә хәзер шунда алып барып күрсәтәм. Карагыз, менә булай торып матур итеп аны кем эшли белә? Аны только бездә, татарларда гына эшлиләр. Менә бу Гариф абый эшләгән. Шулай яңаклар, бусагалар, менә ис китмәле матур. Мин шул кадәр яратып, саклап кына үзем буяп тотам аларны. Бүрәнәләр 61-нче елны салынган өй дип моны берәү дә әйтмәс. Алланың биргәненә шөкер. Менә бу өйдә 6 бала тәрбияләнеп үсте. Аллага шөкер.